Узган елдың көз айында Башкала халкы гаҗәп бер вакыйганың шаһиты булды. Рәсәйнең иң яхшы китапларының күргәзмәсе Өфөлә үтте. Мәскәү, Санкт-Петербург нәшрияттәре басмалары белән бер катардан Башкортстан китабы өлгеләре лә куелды. Сагыштыру һич тә безнең файдага түгел, әлбиттә. Аерма зур, әмма безнең китаплар бай йөкмәткеле булуы менән куандырды. Күргәзмә Башкортстандагы китап басу эшенең әлегә без үзебез дә баһалап киткермәгән ыңгай яктарында асты. Ул да булһа, республикала яңа нәшрияттәр барлыкка килгән икән. Мәсәлән, Гыйлем нәшриятының эшмәкәрлеге күптәр өчен асыш булды. Yıllardan аны минәйтерне беринде нәшриятта алыштыра алмай, университетында бу нәшриятта шул тиклем югары квалификациялы коллектив тупланган. Мына редакторлар, мына милләт сит учреждениелардан, вузлардан килеп, мына редактор итеп алалар үтен хезмәтләрен. Бу нәшрият булмас бурын редакцион төркем буларак 50 еллардан ук мына Фәндәр академияның филиалы төзелгәсүп яшәй башлана. Һәм моның иң тәүге максаты мына шул фән галимнәрнең фәнни казанышларын тиз арала оператив укучыга yetkерү һәм моның кулланучысына yetkерү иде. Менә соңгы елларда бу айрым нәшрият булып килеп сыкты. Тәүдә ул ана шул редакцион төркем генә иде. Һәм шуннан бирле эшләгән кешеләр бар монда. Менә шул төркем уйышкандан бирле эшләгән кешеләр. Задача редактора улучшить работу, сделать ее лучше, но не самому в основном отправить, а чтобы заставить, чтобы автор нашел нужное и улучшить свою работу сам. Вот это самый оптимальный момент. Но бывает, конечно, так, что автор просто не может этого сделать. И тогда приходится писать редактору. Бывают такие моменты. Гыйлем нәшрияты үзенең тәҗрибәле һәм белемле мөхәррирләре менән горурлана, уларга таяна. Бындай ярдәмсел һәм талапсан фәнни текст осталары бармак менән генә һанарлык. Үз эшләрен яраткан был фидакар яндәргә фән эшмәкәрләре генә түгел, бөтә ил халкы рәхмәтле тиергә мөмкин. Тиҫтәләрсә йылдар мөхәррир булып эшләгән Людмила Скальдина, Наталья Хрулева, Людмила Петрова, Ләйлә Булгакова, Әминә Ханова, Гүзәл Хөсәйинова, Елена Малая, Римма Габдуллиналарның исем-шәрифтәрен едди гыйльми хезмәттәрдә осратырга мөмкин. Не то чтобы научные даже, а научный эшләр белән шөгыльләнә белүчеләр. Без. Вот шуның өчен барысы да тырышты безнең аша чыгарырга. А без опять-таки СССР вахтында ограниченный 40 авторских листов и не более того. Корочкалар, мондай корочкалар безгә вообще запрещено было. Очень дорого. Шулай диләр. Мягкая обложка, менә шулай. В общем, только середина до ума доведенной китапная. Содержание нормальное, весь как полагается сделано. А обложкаларын, конечно, не на что смотреть, дөресен. А менә шул гыйлемгә әйләнгәч, финансирование үзгәргәч, матур китаплар да чыга башлады, объемлар да үсте. Мен 75 елдан бирле монда эшләйм. Монда дип ул вакытны редакцион-издательский отдел дип атала торган иде. Без менә бу гыйлем нәшриятына андагы бүтән яхшы эш стильләрен, традицияләрен алып килдек. Безгә эшләү авыр түгел. Но ләкин монда эшли башлаганнан соң безнең китапларыбызның тематикасы бик киңәйде. Тематика киңәйде, китапларны күбрәк чыгара башладык, авторларыбыз күбәйде. Вот шулай итеп үрәнелгән эш. Эшкимәле штатының бәлкәй булуына карамастан һәм башка кайбер нюансларга карамастан уларның эшкимәле бик югары. Хәзер бит заманның агышы, аның темпы бик югары. Элекке темпеннән теге ул
әйбер йылдар буе язылып, йылдар буе нәшрияттә көтүбәттә уның актуальлыгы кәмми бит инде. Ул бит худ бунда теге гыйльми әдәбиятка яки художественный әдәбиятка турында гына түгел. Уның менә бүген тормышта кирәк булган әдәбиятта чыгарга тиеш. Менә маркетинг, менеджмент, бигрәк тә сәясәт, икътисад буенча, шулык сәясәт буенча яки сәяси публицистик әйберләр буенча, әдәбиятты чыгару буенча ул оперативлек кирәк, мотлак. Шул вакытта гыйлем дигән исеме астында һәдәгән инде үзенчәлеген һаклап калуын теләрнеге. Әлбәттә гыйльми әдәбиятты чыгарга кирәк инде. Күбрәк минем был нәшрияттың теге үзенчәлеген, уның тематик юнәлешенә дидер баһа бирергә теләмәйм. Ул үзенең концепциясе бар бит. Шулай да заман талаптарына җавап бирерлек итеп, сәяси публицистикага, аналитик әдәбиятка, бигрәк тә икътисадта һәм сәясәттә бүгенге барган проблемаларга оператив анализ биргән һәм ниндидер тәкъдимнәр ясаган әдәбият күбрәк чыгарга тиештер дип уйлыйм. Тарих буенча, биология, менә хәзерге вакытта бик кызык генетиктар эшләр алып баралар. Ләкин улар халыкка аңлашылырлык популяр китаптар язмайлар. Әлбәттә, ул популяр китапты язу, үзеңнең фәнеңне популярлаштыру ул бик авыр эш. Ләкин мин үземнең коллегаларымды, менә бигрәк тә геологтар яза торган идек. Мин Әхмәт Буталов, Диққат Буракаев, алар бик кызыклы китаптар яздылар. Әлбәттә, улар ул китаптарын китап нәшриятында бастырдылар. Ләкин монда ла менә хәзер мөмкинчелек килеп сыкты. Мин шундай мөмкинчелеген гыйлемдән киңәйтер дип уйлыйм. Чөнки гыйлем ул гыйлем генә түгел, гыйлем популяр әдәбиятта була. Менә шундай фикердәмен. Гыйлем популяр китаплары чыга башлады, әзрәк чыгара башлады инде. Может быть, менә шул халыкка якынлаштыру дигән сүзләр. Булай караганда без ошоннан сугубо научный китаплар чыгарабыз, гыйльми китаплар. Ул инде специалистларга, студентларга менә чыгара башладык. Быел 4 учебный пособие чыгардык, дәреслекләр чыгардык. Менә бу китап «Введение юридической специальности» дигән Венер Калимуллович Семигуллин, ул эшли профессор, Башкорт дәүләт университетының профессоры. Конечно, менә бу 300 генә экземпляр чыкты. Әлбәттә, бу сораучылар хәзер күп. Но әгәр дә авторның теләге булса, без өстәлмә тираж эшләргә уйлыйбыз. Моны тоже халыкка якынлашу дип әйтергә була торгандыр, потому что студентлар тоже халык, шулай бит. Халык инде. Гыйлем мөхәррирләре әзерләгән гыйльми кулъязмалар информ реклама нәшриятендә басыла. Ягъни информ реклама дизайн рәссамнары тышлыктарды, китаптарның эске бидәлешен эшләй. Фәнни безнең үзәк дип әйтәйек. Безгә сыгарга 150 экземпляр гына акча бүлә. Калганын гадәттә авторлар үзләренең акчасына өстәп сыгара. Гадәттә безнең уртасы тираж 300 экземпляр була һәр китаптан. Артык таны бик аз. Менә мәсәлән, шы институттар өчен дәреслекте яңа чыккан 200 экземпляр финансировать итте Башкорт дәүләт университеты. Шуның бер тиражларыбыз 1000 сакта. Менә шы китапты институт үзләре заказ бирде безгә, бу 1000 тираж белән сакты. Гыйлем нәшрияты ул кыйбат нәшрият дип. Ул нимә менән бәйле? Ни өчен шундый хәл сыккан? Был хүз конкуренттар иде. Чөнки безнең гыйлем нәшриятендә иң усыз китап. Менә мин исемнәрне атамай гына бер не һөйләйм. Вакыйганы һөйләйм. Икенче дөнья башкортлар курултайы алдыннан бер китапты зур, иң главный, иң төп китапларның берен безнең бер зур нәшриятка алып баргандар Өфөләгә. Унда шул китап өчен 320 мең харагандар. Шул ук тиражга, 1000 тиражга. Без ул китапты 1000 тираж менән 94 меңгә генә сыгардык. Безгә куанып бездә. Шуннан үзегез хәмдә ягыз. Без кыйбат басабызмы? Әллә шулмы?
Гилем нәшрияты китаптарының төп кыйммәте уларның йөкмәткеһе. Шул ук вакытта сифатлы китап сот булырга тиеш тә түгел. Мәскәү нәшрияты китапларының хакы ни тиклем генә югары булмаһын, ысым китап һөючеләр кыйммәт дип торманы сират торып һатып алды. Димәк, китаптың эсе тышы, ягъни йөкмәткеһе һәм кыяфәте тура килһә, укучы акса йәлләмәй. Наш журнал действительно в киосках не продается. Он издается с 1995 года, с 1995 года, так что скоро будет 10 лет, как выпускается такой серьезный научный журнал. И, конечно, я считаю, что для читающей публики он вызывает большой интерес, потому что в нем преподносятся последние научные наработки ученых нашей республики. Скоро выходит 4-й номер, он ежеквартальный. Выходит 4-й номер. Здесь очень будет интересная статья нашего академика Нигматуллина, совместно написанная с американскими учеными. Это о пузырьковом термояде. И это будет очень интересно. На эту тему даже вот за один прошлый год Роберт Искандарович выступил на 7 международных конференциях с докладом на эту тему и вызывает это, ну, как говорится, мировой интерес. Башкортостан фәннәр академиясының Вестник журналы гыйлем нәшриятендә басыла. Журнал Башкортостан галимнәренең тормышын, асыштарының тарихын, яңа казанышларын, халыкара фәнни яңалыкларla даими яктырта. Хотя наука, может быть, не столь существенно поддерживается государством, но, тем не менее, ученые – это люди увлеченные, они работают, и поэтому, как говорится, надо пройти апробацию, и многие интересные вещи здесь проявляются. Поэтому у нас, например, большой портфель толстый, и, как говорится, например, поступившие в этом году статьи, ну, очень трудно еще разместить в этом году. Вообще желающих публиковаться очень много. Правда, к сожалению, не все знают, что есть такой журнал, а на него можно подписаться. И причем журнал такой, хотя и красивое оформление, но он вообще стоит не очень дорого. По-моему, подписная цена на год это 60 рублей. Мәктәп укучылары өчен һәм бигрәк тә укытучылар өчен бик тә файдалы журнал дип исәпләйм. Чөнки бuna химиянан, мәсәлән, физика һәм башка фәннәрдән бөтә яңа казанышларны балаларга җиткерергә кирәк бит инде. Һәм менә безнең журнал бұл яһәттән минеңсә инде бик яхшы һәйбәт сыгынак булып тора дип уйлайм. Медицина буенча, хәтта бuna ябай халык өчендә үзләренең авырулары буенча кирәкле кәңәшләр табырга бunda бу журналда мөмкин. Бuna һуңгы журналда гына 4-нче ханлы журналда чыкты. Эндемический зоб Фарходинованың. Бик тә файдалы мәкалә дип уйлайм мин аны. Яки бuna тарих укытучылары өчендә Башкорт кавалерия дивизияһының тарихы буенча бuna без әле материал әзерләп ятабыз. Менә шуның күп материаллары бик күп сыгалар һәм минеңсә укытучылар үзләренең укучылары арасында эшләгән вакытта тәрбияселәр шулай ук ошо журналдың материалларын файдалансалар бик тә һәйбәт булар иде. 4 ел элек гыйлем нәшрияты башкорт телендә Ядкәр дигән махсус журнал сыгара башлай. Филология фәннәре докторы Роберт Баимов җитәкчелегендә бик тиз арала төпле гыйльми популяр басма барлыкка килә. Укучыларга реферат язар өчен әдәбият, фольклор, сәнгать бүлектәре бар. Аспирантларга ла ярдәмгә килерлек материаллар бар. Галимдар үзләренең яңа асыштары, яңа кызыклы сыгарган үзләренең ниндидер асыштары менән үзләре уртаклашалар. Гыйлем нәшриятендә дөнья күргән китапларның саны елдан-ел арта. Узган ел бөтәһе 72 исемдә китап сыккан. Бигрәк тә бөтә дөнья башкортларының икенче корылтайын 10 төрле яңа китап белән каршылай галимнәр нәшрияты.
Был гыйльми хезмәттәр республика тарихын, бүгенге тормышын гына түгел, киләсәген дә асык күзалларга ярдәм итә. Ушул нәшрият соңгы елларда республика халыклар телләрендә китап чыгару өчен башлау ул зур уңыш. И киләчәктә дә дәвам итәр дип уйлыйм мин аны. Шуның өчен инде барлык гыйлем нәшриятының хезмәткәрләренә Башкортстан Татар милли мәдәни үзәге исеменнән зур олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Аларга киләчәктә дә уңышлар телибез. Аннан соң менә чуаш телендә Наспи дигән китапны туры чыгардылар бит инде. Гомумән ике теллек вакыйга әле беркем дә күргән юк аны. Опытныйлар, оларны өйрәтергә кирәкми. Эшне бирәсең дә, шуннан готовыйны гына аласың шуннан типографиягә полностью. То есть оларны тикшерергә кирәк. Олар үзләре белән ничек эшләргә. Менә шул ягы бар безнең издательствода. Хәзер кайбер яшьләр килде, конечно. Особенно компьютерный цехта, онда исключительно яшьләр. Олар безнең научный издательствоның требованияларын особо, конечно, белеп бетмиләр. Аңлап бетмиләр. Не то, что белеп бетмиләр, аңлап бетмиләр безнең требованиялар. Без бик педантичный, требовательный, каждый запятой, каждой точкой. Не так перенесено слово, не так оформлено. Лишняя строка туда-сюда, в общем, шуды факт як беленәбез. Наша безнең кулдан действительно качественный китапчыксын дип тырышабыз инде. Башкортстанда яшәгән бөтә милләтләрнең этнологияһы буенча китап язу академик Раил Гомәр улы Күзиевның башлаган эше иде. Төрле сәбәпләр менән китап сыгару булды. Әмма бүген Башкортстан этнология үзәге галимнәре китапты әзерләп беткән. Бәлки был безнең файдага булгандыр. Чөнки китап бик тулы һәм ентекле язылды, ди уның яваплы секретаре Ләйлә Әхмәдулла кызы. Бывает, знаете, какой? Ну, бывает, скажем, двойной смысл. Причем, когда я вот, например, скажу, он скажет, ну что вы, Людмила Николаевна, ну какой здесь может такой смысл, который вы сказали? Нет, это кто будет читать, он так не подумает. А тем не менее, вот этот двойной смысл, его надо убирать. Вот, это вот такие бывают вещи. Очень даже часто. Можно это встретить. Вы сейчас не вспомните? Да, нет, это тогда надо припоминать. Бывает так, что редактор не так исправит? Бывает. И что вы делаете в этом случае? Ну, вы знаете, опытный редактор не будет быстро исправляться. Он будет выяснять вопросы эти. Он обязательно будет работать с автором. С автором непременно. Потому что очень даже запросто можно исказить смысл. Поэтому в основном все-таки нужно выяснить. Вопрос надо выяснить. Прийти к какому-то консенсусу. Ишмөхәмәт Галәүдиновтың яңа монографияһы гыйлем нәшриятының төп мөмкинлекләрен һәм үзенчәлекләрен күрсәтә. Гыйльми китапты тиешле гимәлдә мөхәррирләү, yerine yetkirib бидәү, йөкмәткеһен тулы һәм максатлы итеп асу. Идея тәгендә үзебезнең үткән тормышыбызның мәдәнияте, сәнгате безгә бұл китаптыла бастырып сыгаруга, матур итеп бастырып сыгарырга ниндидер этәргез көч булып торды. Һәм уның бидәлешен, төзелешен бөтә яктан эшләүсе автор буларак, ул минең аспирантым, художник Марс Лерон улы Ахмадуллин. Уның менән бит күп одак уйлашып, фикерләшеп, моны ошо һөҗүмгә килдек. Бердән аның тышкы менә битендә шулай бик кызыклы, бер яктан караган манаралар күренә, икенче яктан ниндидер теге ут яктыгы, бу үзенә күрә мәгърифәткә булган ынтылышты элекке безнең тирмәләрдән хәзерге менә заманга тиклем килеп йетү
прогрессын күрһәткән хүрәт килеп сыкты. Һәм китаптың исендә лә шулай ук текстның урнаштыруы һәм ана бу буш урындарда шулай ук борынгы батма китаптардан үрнәктәр, өлгеләр батырып сагардык. Бындай өлгеләр, үрнәктәр элек әлбәттә кулланылган, файдаланган. Менә шуларда бер ыңгай һәйбәт яктарын карап, өйрәнеп, менә бу китапта башкорт әдәби теле тарихының 2 буаты исемле китапта файдаланды. Артыбан инде Өфө дәүләт сәнгать институтына эшкә килгәс, унда безнең дизайн бүлеге бар. Ана шул дизайн бүлегендә китап графика буенча белгечләр әзерләй башладык. Бұл инде безнең Өфө полиграф комбинаты өчен киләчәктә югары белемле белгечләр әзерләргә тиешбез. Башкортстан фәннәр академиясының гыйлем нәшрияты яшь булуга карамастан уның менә шундай базаһы теге алгы алымдарды, хәзерге методтарды куллану бик ыңгай күренеш. Әлбәттә, китап иң тәүдә сыйфатлы сарга тиеш. Тышыннан ук билдәле булырга тиеш әлбәттә ул. Шуның өчен без һәм хөкүмәткә әлбәттә шуның өчен без соңгы вакытта китаптың тышлыгын налазул игътибар бирә башладык. Информаклар дигән нәшрияттә без китапларыбызны бастырабыз. Әле уларның дизайнерлары белән без үзебезнең тышлыктарның өстендә эшләйбез. Бәлки киләчәктә без менә шуларның береһе, бәлки без шулай дип сарабыз. Менә уларның береһе шундый формула, менә шундый күрәһегезме? Ягъни без китапларны серия формасында сарга уйлыйбыз. Шулай дигән стендта безнең китаплар тора икән. Бұл гыйлем нәшриятының Башкортстан фәннәр академиясының китаплары дип, улар танулы булганнар, кыскырып торганнар. Китап тыштан үзенең кайдан икәнлеген, кем туган икәнлеген, кем бала икәнлеген әйтеп торга тиеш. Без дә шуга ынтылабыз әле. Гыйлем нәшриятендә нибары 22 кеше эшләй. Китаплар әзерләүдән тыш, Фәннәр академиясының еллык йомгаклау эшләре, брошюралары, 2 фәнни журнал, 1 гәзит ушында басыла. Яна һәр төрле буклет, календарьлар нәшер ителә. Әкияттәге батыр күк ел үсәһен ай үскән, ай үсәһен көн үскән гыйлем нәшрияты күптән түгел яңа бүлмәләргә үскән. Әмма уның дәүләт ярдәменә мохтаҗы зур. Башкортстан китабының сыйфатын арттыру эшендә тырышкан гыйльми китап осталары, төпле белгечләре түккән акыл көсе һәм күз нурлары, уникаль нәшрияттың матур башлангычлары заман хикәлтәләренә абынмаһын ине. Гыйлем нәшрияты, белем нәшрияты. Белем дөньяның яме лә, мәгънәһе лә.